Сәлем егет кызлар, гимназиябез укытучылары, тәрбиячләре һәм Җиһан телестудиясенең барлык тамашачылары. Инде зарыгып көткән яңа ел бәйрәмнәрен дә күз ачып йомганчы үткәреп җибәрдек. Хәтта иске яңа елны да бергәләп каршы алдык. Ләкин бер дә буйыкмагыз. Көнчыгыш календаре буенча яңа ел әле 4 февральдә гына килә. Димәк, барлык теләкләрегезне теләп бетергә, дусларыгыз, туганнарыгыз белән бергәләп җыелышырга тагын бер мөмкинлек бар. Ә хәзер әйдәгез бергәләп гимназиябездә үткән яңа ел бәйрәмнәренең иң күңелле мизгелләрен искә төшереп үтик. Cendarlık selam. Minnettarım bu yemek ilgili sizden karşıladı. Tek bizim dünyadaki dostlarım var yanımda. Miyetiş baba, sindiririz eytesi. Yaşın kubuslarda yaşminin yüreği. Koyamarsam şuna yalan baktık bıçağı. Helvalaşana Allah uz bıçağı. Hey dostum, gerçek iPhone karışıklar. Bu fiyatlara nasıl seviyorsun Allah? Yıldızlardan ayvaldık bu kararında. Minişip geldim anda, uzbahımda. Yana yıl degeç kış babay diyesi. Kırgızı uğurlu koyabilmesi. Kıskası sin halkının dünyası. Sin yaşayan kırmızı kurtulmuşlar olması. Kurang bedang sin siwa şöyle. Hip-hop music gasıpan trap. Kurasın yüzlerine uğdur ham yaşardan kalışını. Ablasın mendiga rahmat tarih bölgesine. Kışura yaza irazlagan umum dinler reklamlaşar. Ismatanlar bitirganga. Beyramizin üstünde biz dinlerimiz başka. Ko'pni kerak buning qadri bular biz sizni qarshida. Biz sizni qoldirmaymiz o'z yo'lda. Ham birga otlaymiz kelajak yangi yilda. Һәр кеше ел азагында үзенең эшчәнлегенә, тормышына нәтиҗә ясый һәм киләчәккә максатлар куя. Безнең гимназиябызда да ярты еллыкка нәтиҗәләр бардыр. Әйдәгез әле аның белән танышып китү өчен сүзне Гарипов Рамил Марат улына бирәбез. Хөрмәтле укучылар, безнең беренче ярты еллык үтеп тә китте. Шуннан да бу ярты еллыкта күп әйберләр эшләнелде һәм ул да безнең өчен уңышлы булды. Беренче чиратта безнең укучыларыбыз олимпиада күп итеп катнашып, 100дән артык призлы урын алдылар муниципаль этабында. Сезгә инде без администрация тарафыннан беренче чиратта республика этапларында һәм Россия этапларында да уңышлы чыгыш ясап, һәм инде призлы җиңү урыннарына яуларга теләп калабыз. Икенчедән, хөрмәтле укучыларыбыз, безгә уку турында бер дә онытмаска кирәк, чөнки безнең төп эшебез уку. Һәм укыган вакытта безгә уку гына түгел, төрле кызыклы чараларда катнашырга, төрле кызыклы чараларны үзегезгә дә үткәрергә кирәк. Шуның өчен укучылар сезнең һәм инде мәктәбебездә үз идарәсе эшләп килә, һәм безнең президентыбыз да бар. Менә президентыбызга да һәм үз идарәгә булышсагыз иде, күбрәк кызыклы чараларны үткәрергә, һәм инде менә бу чараларны сез нинди булуын теләсәгез, сез аны үзегез дә эшләргә аласыз. Һәм өченче чиратта, хөрмәтле укучылар, беләсездер, безнең мәктәбебездә проект сессиялары бара. Һәм инде беренче проект сессия ул безнең бик үк уңышлы булмаса да, икенче проект сессиясына сезгә уңышлар теләп калам, чөнки ул безнең февральнең ахырларында булачак. Һәм менә бу проектның сессияларда безнең төп максат сезне укучылар менә бу фикерләү сәләтләрегезгә фикерләү дәрәҗәсен югары итеп куерга һәм менә бу югары итеп максатларга ирешергә дип өйрәтергә. Шуның өчен, хөрмәтле укучылар, икенче яртыйлыкта сезгә уңышлар теләп калам һәм инде бөтенегезгә дә
ширек нәтиҗәләре яхшы булсын, һәм инде килүче ОГЭ имтиханнары да яхшы булсын. Сезгә безнең төп теләгебез шул булып кала. Сәламәт тәндә, сәламәт рух, сәламәт акыл дигән һәр кемгә яхшы таныш гыйбарәне истә тотып, 16-17 гыйнвар көннәрендә гимназия укучылары арасында чаңгы ярышы оештырылды. Biz sizning bilan bugun boribizda shong'i yaratuvchilar gina jiyilgan. Shong'ini shong'ida jinguvchilargina o'z-o'zlarini jinguvchilar. Shong'ini yaratuvchilar aytganimcha qobatlab o'tganimcha. Hozir biz sizning bilan eng yaratgan o'rmonimizga Nurka o'rmonidan yo'l tutamiz. Ondagi distansiyani endi qo'ybirlarimiz tanishirga da ulgurdi. Qo'ybirimiz hali gilda ko'rmadi ul distansiyani. Mana bugun endi tanishib, ko'rib qaytamiz. Нөркә урманы буйлап иңгә буйга салынган чаңгы юлларында җилдән җитез булып очтылар, таудан түбән дә тәгәрәделәр, тырыша-тырмаша тауга да менделәр. Кыскасы, бар осталык тырышлыкларын куеп ярышты укучылар. Сәламнәр кызлар, менә сез иң беренче булып киттегез һәм инде иң алдан килдегез. Котлыйм барыгызны да. Юллар авыр булдымы, ничек булды? Шәп инде булай караганда бер дигән юллар дигән. Җиңел дә түгел, авыр да түгел инде. Шөгыльләнсәң барысы да була. Менә бик җилләнеп тора көннәрдә, бигрәк салкын, нык авыр булмадымы? Biz şangı yaratışlarga җилдә маша үтмәйбез. Бик яратабыз шаңгыда, чөнки безнең сәламәтлегебез өчен бик файдалы, бигрәк тә гимназиядә китап астында вакытыбызны уздыргач, файда. Рәхмәт бик зур итеп кызлар, хәзер инде ял иттегез. Рәхмәт. Котлыйм. Мин 9-нчы сыйныфларның тәрбиячесе булып торам. Спортны мин бик яратам син белә. Шаңгыны да яратам, йөзүне дә яратам. Спорт ул сәламәтлек. Һәр вакытта да сәламәт яшәү рәвешен сакларга кирәк. Ура! Әйбәт кенә килеп җиттеңме? Әйбәт кенә килеп җиттем. Бу шаңгы ярышына бик тә ошады. Чөнки беренчедән без урман белән дә таныштык, икенчедән үзебезнең сәламәтлекләребезне дә яхшырттык. Рәхмәт бик зур. Син әдәбиятчы буларак сиңа бер иҗади штора бирәсе килә иде. Менә тиякта бит инде шаңгы трассасы бар иде безнең һаман да бүтән фонариклар белән, музыкалар белән яктыртылган иде, бик матур иде. Бу трасса менә яңа гына төзеп яталар. Шушы трассаны син киләчәктә ничек итеп күрәсең, күз алыйсың? Минемчә бу трасса тагын да яңарачак һәм үсәчәк кенә, һәм монда да шундый социаль кичәләр үткәрәчәкләр, һәм монда бөтен 57 халыкка Актаныштан тияклардан да чыгып кешеләр ирешәкләр һәм күңел ачачаклар дип уйлыйм. Рәхмәт бик зур итеп Сөмбел. Рәхмәт. Әмин. Менә син бүтән мәктәптән килдең бит инде, әйме? Менә анда да шушындый спорт буенча ярышлар, төрле күңелле бергәләп чаралар үткәрәләр идеме? Шаңгы чаралары булмады бездә, әмма бездә төрле мероприятиялар булды, төрле конкурслар булды һәм спорт конкурслары да булды. Әмма шу шаңгы чарасы бездә булмады. Сиңа ошадымы? Ошагандыр дип ышанып калабыз шушы. Ошадымы? Миңа бик ошады. Шаңгыда йөрү бик рәхәт. Авыр булды, конечно, әмма мин булдыра алдым. Молодец, котлыйм. Җил буран дип тормыйбыз, тауны кат-кат урыйбыз. Чаңгы ярышы бүген, сынатыр вакыт түгел. Җиңәм дип тырышабыз, чаңгыда үсешабыз. Спортны алай сөйеп бетермим, ләкин ярышларда катнашканда беренчелекне бирмим. Менә бүген дә ярышта катнашканда авыррак булды, ләкин беренче булып килә алдым. Бүгенге шаңгы ярышы нык шәп булды инде. Киткәндә 4нче санда киттем инде, килгәндә 2нче булып килдем инде теге. Үзем белән инде теге доволен дисәм була. Шаңгыны да яратам, күбрәк йөзүне ошатам инде. Мин үзем спорт белән 4 яшьтән берле шөгыльләнәм. Иң беренче инде мин бузга бастым, конькига. Шуннан соң мин хоккей спорты белән шөгыльләнә башладым. Шуннан соң телевизор карай мине шаңгы кызыктыра башлады. Мин инде әни белән, әти белән көндә шаңгыга чыга башладым. Булай укытучым юк, мин көндә әти, әни белән чыгып, үзем шулай шуырга өйрәндем. Менә бүген дә гимназиядәге Нөркә урманында шаңгы шудым.
Бик рәхәт трасса, бик уңайлы, менә күңел ачырга бик әйбәт һәм классташлар белән бергә сөйләшү, аралашу бик әйбәт. Спорт кирәкме ул укучыларга? Ни өчен кирәк ул? Спорт кирәк түгел дип әйтеп булмый, чөнки спорт ул сәламәтлек, спортта синең физик көчең ныгыта, сәламәтлегең арта һәм инде кем спорт белән шөгыльләнә, шуның гомере дә озын була диләр. Укучыларга үрнәк күрсәтеп, өлкән абыйлар да нөркә юлларына чыккан иде бу көнне. Пенсия чыккач йөри башладык менә чаңгыда. Шул. Көн сайын урыйсызмы? Иң башта ялыкына йөрдем. Мәктәп чыганда кеше күрмәсен дип йөрдем. Ондан соң тегендә лыжный базага бара башладым. Хәзер ялмай бит, рәхәтләнеп йөрим икән. Ялган юк. Көн сайын чыгасызмы? Көн сайын. Тиякта 5 күрүк бирәдек. Башта тиякка чыгып бердек. Тегендә инде, тиякка гариге. Хәзер менә бу инде хәзер бер атна 10 көн монда бу якта. Мондагы тоже спускларны бик кыен башта булды, кыен төшү бит. Хәзер рәхәтләнеп соатны төшүп китәбез, берәр менә хәзер. Спорт кирәкме алайса? Кирәк, спортта шура кирәк. Озын-озак тәнәфестән соң кабат үз эшчәнлеген башлап җибәргән Җиһан студиясының беренче чыгарылышы шуның белән тәмам. Без сезгә яхшы кәеф, укуларыгызда уңышлар, олимпиадада җиңүләр теләп калабыз. Пока-пока!